Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Подъезд ишекләрен алмаштыргач, домофонсыз калганнар 49-29 йортында яшәүчеләрнең проблемасын ничек хәл итәргә мөмкин? Гүзәл Шихапова ачыклады. Җәйге резинаны кышкыга алмаштыру вакыты. Автомобиль тәрәзәсенә Ш хәрефен ябыштырмасаң нинди җәза көтә? Әрмәннәр лаваш пешерергә өйрәтә, удмуртлар җырлар башкара. Шишмә халыклар дуслыгы йортында укучылар өчен экскурсия үткәрделәр. Ишекләрне алмаштырганнар, домофон турында онытканнар. 49-29 йортында яшәүчеләр шулай дип зарлана. 5 катлы йортта 7 подъезд, кайберләрендә һаман да кодлы ишекләр тора. Икенчеләрендә домофон эшли, кайбер подъездларга керү бөтенләй җиңел. Ишекләрне алмаштырганнан бирле домофоннар эшләми. Бирдә яшәүчеләр белән Гүзәл Шихапова очрашты. План буенча берничә подъездда ишекләрне алмаштырганнар. Ремонт узган, әмма ишекне ябылган хәлдә тотып торучы магнитлар куелмаган. Идарә итүче оешмада домофон гомуми йорт милкенә керми дип аңлаттылар. Бу йортта яшәүчеләрнең коммуналь квитанцияларында әлеге хезмәт өчен тариф юк. Ремонтка кадәр 49-29 йортында яшәүчеләр ай саен акча җыеп домофоннар буенча хезмәт күрсәтүче фирмага тапшырган. Шуңа күрә магнитлы йозак кую проблемасын да шул оешма хәл итәргә тиеш. В ЖЭК я не обращалась, у соседей только узнавала. Пока что-то ситуация непонятна. То говорили, что их вообще как бы обманули нас с домофонами. Теперь говорят вроде, что эта фирма не успевает. Вот они пришли, сняли, а потом должны были установить, естественно, за счет этой услуги домофон. Но возник вопрос, что они отказываются. Зачем тогда им платить ежемесячно собственникам по 20-25 рублей? За что, непонятно. Во втором подъезде, значит, собрали опять-таки решение собственников было, откорректировали план и устанавливают уже за эти средства, которые появились в процессе корректировки текущего плана. Әлеге карар берничә подъездда гына кабул ителгән. Домофон өчен бүленгән акча хисабына ремонт барышында эшләнергә тиешле башка уңайлыклардан баш тартырга туры килгән. Берничә подъездда һаман да кодлы ишекләр тора. Бу очракта кыенрак, чөнки әлеге подъездларда яшәүчеләрнең яртысы гына домофон куйдыру ягында. 5 человек, 5 квартир согласны, остальные нет. Кто будет оплачивать? Это же стоит денег. А это что, вот дверь, она вот зимой-то будет. Ребятишки не могут попасть, пока не пнут ногой, так не зайдут. Башка подъездларда домофон эшчәнлеген торгызыр өчен бирде яшәүчеләр гомуми җыелыш уздырып хезмәт күрсәтүче оешмага мөрәҗәгать итәргә яки икенче оешманы сайларга тиеш. Әгәр алар муниципаль шәһәр инфраструктурасын тәртиптә тоту дирекциясенә мөрәҗәгать итсә, тарифлар квитанцияларга кертеләчәк. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Автомобильнең арткы тәрәзәсенә Ш билгесе куелмаган өчен инспекторлар штраф салырга хукуклы. Әлеге карар 4 апрельдә гамәлгә керде. Хәзер җәйге резинаны кышкыга алмаштыралар. Автомобиль йөртүчеләре Ш хәрефенә ничек карый безнең сюжетта. Юлларда автомобильләрнең арткы тәрәзәләренә беркетелгән 3 почмаклы Ш билгесен күреп була. Димәк, машина йөртүчеләр җәйге резиналарын кышкыга алмаштырганнар инде. Кайберәүләре төрткеле резиналар кисә дә махсус билге ябыштырмаган. За отсутствие знака шипы на автомобиле, оборудованном ошипованной резиной, предусмотрен административный штраф в размере 500 рублей по статье 12.5, часть 1 Кодекса об административных правонарушениях. Шипы дигән билге һәр вакыт мәҗбүри иде, әмма билге булмаган өчен штраф салу хокукы апрельдә гына кертелде. Бу яңалык турында кайбер машина йөртүчеләр белми дә әле. Я думаю, неразумно. Я думаю, неразумно, потому что, это выбор каждого должно быть. Чтобы я что-то должен клеить на свою машину. Когда скользко, например, сзади кто едет за тобой, он сразу думать начинает, когда буква Ш стоит. Билгене машинаның арткы тәрәзәсенә ябыштырырга кирәк, аны башка автомобилистлар 20 метр ераклыктан күрергә тиеш. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда хезмәт кануннары үтәлмәү проблемалары буенча халыкны кабул итәчәкләр. 7 ноябрьдә шәһәрдәшләр белән республикада кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкилнең Чаллыдагы ярдәмчесе Эльвира Мифтахова очрашачак. Сорауларны шулай Татарстан буенча хезмәт инспекциясенең Чаллы бүлеге башлыгы Фәрит Гайнуллинга да бирергә мөмкин булачак. Халыкны иртәнге 10-нан көндезге 12-гә кадәр мэрның кабул итү бинасында көтәләр. Халыклар дуслыгы йортында мәктәп укучылары өчен дуслык дәресе узды. Балаларны төрле җәмгыять вәкилләре каршы алды. Немецлар викторина оештырды, әрмәннәр гырыф-гадәтләр турында сөйләде, лаваш рецепты белән бүлеште. Украина һәм Удмурт җәмгыяте бүлмәләрендә җырлар башкардылар.
По-армянски здравствуйте будет барев дзес. Попробуем? Барев дзес. Әрмен жәмғияты кабинетында балаларны лаваш белән каршы алдылар. Кәләшне кия йортына төшер йоласы турында сөйләделәр. Лаваш пешерү серләренә төшендерделәр. Армянский лаваш пекут в тондыре. Его вот так открывают тесто скалкой, потом вот так на руках катают, чтобы она стала длинной. Утмур җәмгыятендә балаларны халык җыры белән сәламләделәр. Гадәттә утмуртлар кунакларны ипи һәм май белән каршы ала. Бу тормыш майда йөзгән кебек булсын өчен. Украина җәмгыяте вәкилләре дә җыр башкарды. Быел Шишмә халыклар дуслыгы йортында кыргыз һәм казак җәмгыяте төзелгән. Чаллыда 600-га якын казак һәм 200-дән артык кыргыз халкы яши. Алар электә аралашып яшәгән, әмма җәмгыять рәсми рәвештә теркәлмәгән булган. Свое направление развиваем, приглашаем людей. Конечно, в поисках мы находимся, либо через паспортно-визовую службу, в соцсетях вот приглашаем, находим. В дальнейшем мы сами планируем на самом деле, и творческие группы создать, потому что у нас есть очень хороший хореограф. Планируем провести Ноурус, национальный праздник, это весной. Также участвовать в разных городских, республиканских мероприятиях. Шишмә халыклар дуслыгы йортында рәсми рәвештә 20 җәмгыять теркәлгән. Аларның вәкилләре киләчәктә дә халык ара дуслыкны саклау өстендә эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртәгәдән безнең каналның кыйбла тапшыруы яңа вакытта һәм яңа форматта чыга башлый. 20 елдан артык тарихы булган тапшыру соңгы берничә айда туктатылып торды. Шул арада иҗат төркеме аның тышкы бизәлешен яңартты, яңа сәхифәләр кертте. Әдәп әхлак турындагы насихат сәхифәсен Сидоровка мәчете имам хатибы Илнас хәзрәт Яхин алып барачак. Минем динем сәхифәсендә ислам динем галимнәребез яңа дини басмалар турында мәгълүмат биреләчәк. Әтеп алып баручы элекке Шәм шәһәрнең имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт Гайфулла була. Тапшыруны эфирга чыгаруда мәрхәмәтле ярдәм хезмәте булышлык күрсәтә. Безнең игелекле кешеләребез бар, Аллаһка шөкер. Менә шу игелекле кешеләрнең ярдәме белән дә инде Аллаһка тапшырып, менә безнең яңадан да шу кыйбла тапшыруын башлап җибәрдек. Аллаһ Тәала аларның эшләренә бәрәкәт бирсен. Һәм инде безгә дә шу кыйблабызны, шу программабызны матур гына алып барырга Аллаһ насыйп итсен. Кыйбла тапшыруы Чаллы ТВ 24 каналында 3 ноябрь җомга көне эфирга чыга. Сез аны 18 сагать 15 минутта карый аласыз. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. На протяжении уже довольно длительного времени ивановский текстиль заслуженно пользуется большой популярностью. Подушки, одеяла, комплекты постельного белья. В Набережных Челнах начала работу выставка ивановского текстиля. Для горожан привезли изделия из натуральных тканей и качественных, экологически безопасных наполнителей. Покрывала из микрофибры самых разных размеров. Одних только подушек 15 видов. Постельное белье из знаменитого шуйского поплина, бязь и сатин-жаккард. Детские постельные комплекты. Выставка ивановского текстиля продолжит свою работу до 11 ноября в выставочном центре «Экспокама», Московский проспект, 140Б. 20 ноября классический русский балет Москвы в Набережных Челнах. Лебединое озеро на подмостках Дворца культуры КамАЗ. Верхняя одежда Нордвинд с терморегуляцией в ТЦ «Арзан». Первый этаж, павильон 43. Нордвинд. Качество и стиль.